Яз һәм кыш айларында спорт сарайларында бәйгеләр узу яңа көрәш сезоны ыран салды дигән сүз. Көрәшчеләр җәйге сабан туйларга, шулай ук рәсми ярышларга төпле әзерлек белән керә. Дөнья тарафында килеп чыккан төрле сәбәпләр аркасында кайбер ярышлар кичектерелеп килә анысы. Ләкин һәр нәрсәнең үз җае бардыр. Быелгы ярышлар Татарстанда нәшер ителүче Ялкын һәм Сабан туй журналлары призына багышланды. Ачылу тантанасына мәртәбәле кунаклар килде. Беренче булып сүз спорт министрлыгы вәкиле Айрат Гатауллинга тапшырылды. Ул көрәшчеләргә матур көрәш үрнәкләре күрсәтеп, җәрәхәтләр алмыйча көрәшергә дигән теләкләрен ирештерде. Милли спорт төренә игътибар биргән кешеләрне әле читтә калдырганы юк иде көрәш федерациясының. Бу юлы да рәхмәт хатлары һәм федерациянең символына әверелгән кул сәгате Сабадан Илдар Ермалаевка, Кукмарадан Тахир Әхкәмовка, Казаннан Николай Крыловка тапшырылды. Ярышларның баш хөкемдары Әүхәт Мөхәммәдиев та көрәшчеләргә, тренерларга, хөкемдарларга карата җитди булачагын белдерде. Иң сөендергәне ярышка килгән яшьсмерләрнең байтак булуы. Бөтен әйбер бит инде кечкенәдән башлана. Менә бундагы категория беренчесе 13-14, аннан 15-16 яшьлекләр. Сабан туй һәм Ялкын журналы газетасы призларына традицион ярыш. Ул 86 елдан бирле үткәрелеп килә. Менә бүгенге сынаенда быелгы ярышка җыелды 45 командадан 605 көрәшче. Көрәшләр бик күңелле бара, бик кызыклы. Аннан булар ихласрак көрәшә, монда бернинди җалган юк. Буларда теге вакыт сузыпмы, үзара ихтирам күренеп тора инде. Минемчә менә бу бик дөрес итеп оештырылган инде. Булар күчеп бара бит инде. Менә безнең теге иң баалы туйган балалар арасында иң күп көрәшләр шунда. Алар бит 1-2 ел үткәндә уже икенче группага керә. Аннан соң китә Татарстан яшьләре, аннан соң 18 яшьтән соң китә өлкәннәр арасында. Минемчә схема бик дөрес куелган. Монда иң зур әйбер бит аларның теләге булу. Без бөтен сөйләгән әйберләрдән сез әйтсәгез иң мөһиме нәрсә дип, минем көрәшкәнчә үзенчә бер инде ул. Монда аларның менә күренеп тора теләге бик зур көрәшәләр. Җылы көрәшәләр. Аннан соң теге матур көрәш алымнары күрсәткәннәре сикереп табалар. Шуңа төрлесен монда күреп була. Минемчә бик теге актив. Аны сез әйткән Марат Бутыш әйткән дип басым ясап әйткән сүзегез безнең төп әйбер менә шушы массыбыз. Аннан соң икенче зур әйберләрнең берсе ул балаларга физик тәрбия бирү. Көрәш Татарстанда бик югары куелган дип әйтергә кирәк. Сабан туй һәм Ялкын журналлары призына узган ярышларга килгән бил алышучыларның саны моңа бер дәлил. Татарстан көрәш федерациясе рәисе Марат Гатауллинның массалыкка игътибар бирергә дигән бурычы үтәлә дигән сүз. Марсель Шәрифҗан улы белдергәнчә, 16 команда ярышларны бердә калдырмаган. Рейтингка күз салсаң, аеруча яхшы нәтиҗәләр күрсәтүче командалар Чаллы, Теләче, Казанның Авиациялеш һәм Яңа Савин районы, Кукмара, Әтнә, Арча, Мамадыш, Саба, Әлмәт. Шуны да аңларга кирәк. Дистә еллар буе бер юлдан шуырга күнеккәннәр ниндидер яңалыклар кертергә тырышуны авыр кабул итәргә мөмкин. Ләкин бер урында гына торуның мәгънәсе дә, файдасы да юк. Шөкер, Марат Әхмәтов көрәш үсешенә ниндидер шикләр куймый. Эшләгән кешегә юл ачык. Быел гына да никадәрле яңа хөкемдарлар келәмгә чыкты. Кайсылары үзләре дә шәкертләр тәрбияли, кайсы көрәшә, ягъни буыннар алмашы дөрес бара дип чамалыйбыз. Хожу в Арск заниматься борьбой. Тренер у меня Илюс Абый. И я очень люблю заниматься борьбой. Я участвовал в соревнованиях. В Тюлечах недавно участвовал, там первое место взял. В Сабах второе место взял. В Арске первое место взял. Он мне говорит, тренер, что нужно всегда висеть и обязательно нужен рост. И чтобы никогда не бояться соперников. Бер ара Казан шәһәрендә көрәш начар үсә дигән шелтә булды. Шул җиттеме, башкала районнарыннан тупланган команда беренче урыннарны яулады. Моның төбенә төшенү өчен Акбарс көрәш сарае директорының беренче урынбасары Фәрит Шәйхетдиновка мөрәҗәгать иттек. Бу бина спорт ярышлары учагы булып тора. Искә төшерәбез, Фәрит Сәгыйддин улы Татарстан Сумо Федерациясының президенты да әле. Көрәшнең үсеше дөрес булса, ул аның үзәге дә Казан булырга тиеш инде. Моңа кадәрле безнең яшьләр арасында Казан командаларының беренче урын алган елы, менә былтыр 2 тапкыр бер яшьләр арасында Татарстан Новосавинск авиастроентрайны кала алса, һәм былтыр яшьләр арасында кубок
birinchilikni ata oldi. Şu komanda Tatariston yoshlari gazetasi birinchiligini o'tib ketdi. Yoshlari 18 yoshdan o'zmagan kurashchilar arasında shulay Novosibirskiy aviastratiniya rayon kurashchilari birinchi o'rinni oldilar. Bu endi belgili de eng birinchidan şoşa bizning o'zimizning trenerlarning zo'r ulushi deb aytasa keladi. Masalan, bizda ishlagan Vaqif Temirshevich, Davletchin, Bulat Habib Rahmonovlarniki ham shulay Volkov, Ilham, shulay Nikolay Vasilyevich Krylov, iki bir tug'an Atila Anili Xandiyevlar ham boshqa trenerlarning xizmati deb aytasa keladi. Birlashgandan so'ng ularning tip ulushi bizning Akbars kurash sarayında kurashchilar shug'ullanadilar. Ham ixtiborni shunda kurashgan shu trenerlarga bizning shu dvorisning direktori G'ayniddinov Ayrof Farg'adinovich ularning har birisine moddiy yordam deganday ularga oylik ishlar buldurup oylik zarplata to'lab tururlar. Shulay yarışlarga jiberganda bizning dvoris hisobini yarışlarga jiberamiz. Shulay chempion bo'lib qaytgan yigitlarga ham ularning trenerlarına premierlar biru. Kurash federatsiyasining yangi sulush bilan ishlovida shek yo'q. 2 kun davrida borgan kurash yarışlari ko'plarni tong qoldirdi. Muarshali 600 dan ortiq kurashchi bir yo'l jilg'ani yo'q edi. Shulay da ikinchi kunga eng baxtlilar, kuchlilar turishlargina qoldi. 2 yaş biramligina bo'linib uyushtirilgan yarışlarda komandalar arasında 2006-2007 yillarda tug'anlar arasında birinchi o'rinda Qozon, ikkinchi o'rinda Ko'kmara, 3ta Baltaj. 2008-2009 yillarda tug'an yarışmalar arasında birinchi o'rinda Baltaj, ikkinchi o'rinda Qozon, 3-chi o'rinda Elmet. Yarışlarning borishini siz Kurash federatsiyasining rasmiy saytida ko'rsatilgan ijtimoiy shilterlar siltamasi orqali ko'ra olasiz.